Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга матур көн, күтәренке кәеф телибез. Бүгенге чыгарылышта без рәхәтләнеп, гармун моңнарына кушылып җырларбыз. Чөнки эфирыбызны уйнагыз, гармуннар дәвам итә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәр чәршәмбе Россия 1 телеканалында Казан дәүләт мәдәният институты мөгаллиме Наил Сәгъдиев һәм мин Айзилә Батырханова сезне гадәти булмаган сәяхәткә чакырабыз. Бу гармун моңнарына үрелгән сәяхәт. Мин гадәттәгечә кайсы районга барасыбызны әлегә белмим. Айзилә, тамашачылар сиңа ярдәм итәр дип уйлыйм. Наил, мин акылсам, бу легендар җырны һәр тамашачыбыз танып алгандыр дип уйлыйм. Без Сарманга юл тотабыз. Кайткан чакта Сарман буйларына, яннарыңда мәңге калырга. Карагашың ташлап кырып юкка, чыгарсыңмы каршы алырга. Biz Sarmanга килеп җиттек. Сандугачлар кунып кайда сайрый, Сарман буйларында тирәктә, дип җырлыйлар, ишетәсезме әнә, ялкын өстәп һәрбер йөрәккә. Сарман буйларында яшел алан, пешәннәре җитәр бер заман. Шушы җыр бит инде, җирнең читеннән дә, Сарманыма тарта яңадан. Ни әйтсәң дә безнеке шул, ямьле Сарман яклары, күңелләрнең моңнан ташып, җырдан ташып, күккә ашкан чаклары. Эх, дусларым, җырлап торган чакларыла, җырлап торган чаклары. Кадерле милләттәшләр, мәркәзебез Казаннан килгән кунакларыбыз, сезне уңдырышлы җирләре, тырыш, моңлы халкы белән дан тоткан Сарман җирендә күрүебезгә чиксез шатбыз. Безнең Сарман чәкчәгеннән авыз итегез, хөрмәтле кунакларыбыз. Уңдырышлы яңгырлары белән каршы алды безне Сарман яклары, әмма безнең сәяхәтебез күңелле булачак. Әлбәттә. Аның хәйр-фатихасыннан башлыйбыз. Исәнмесез? Исәнмесез. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Без сезне җырлы, моңлы, хезмәт сөючән халкы белән данлыклы Сарман җирендә сәламләргә, каршыларга бик шат. Сарман ягы инде элегелектән сандугачлар ягы дип йөртелә. Бу юкка гына түгел, безнең гербта да сандугач, икмәк һәм нефт сурәтләнгән. Һәм инде Сарман ягы элегелектән үзенең сандугачлары белән бай. Иң беренчесе инде татар халкының легендасы Илһам ага Шакиров, Зөһрә Сахабиева, Зөһрә Шәрифуллина һәм менә Гөлдания Хәйруллина, аларның эшләрен дәвам итүче бүгенге көндә инде Алина Прокофьева, Каримовалар һәм инде алардан да яшьрәк яшь җырчыларыбыз, гармунчыларыбыз безнең. Димәк, инде безнең сәяхәтебез дә бик күңелле булачак, шулай бит. Шулай булсын, без шундый теләктә калабыз. Һәм инде гармуннар һәр вакыт уйнап торсын. Без моның өчен инде менә яшьләрне дә гармунда уйнатырга, өйрәтергә тырышабыз. Безнең Җәлилдә музыка мәктәбендә, Сарманда сәнгать мәктәбендә гармун группалары эшләп килә. Менә алга таба гармуннар һәрбер өйдә, һәрбер авылда тынмасын, тагын да матуррак уйнасын дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең районда 8 Тукай премиясе лауреаты туган. Аның иң беренчесе инде татар халкының легендасы Илһам абый Шакиров.
Һәм инде тагын мин яратам син Татарстан җырының авторы Роберт Григорьевич Андреев. Мин яратам сине Татарстан, гөр халкың өчен яратам. Җаным тигән, телең өчен, татар телең өчен яратам. Җаным тигән, телең өчен, татар телең өчен яратам. Арышқырым, орманларың үшін, жәйләуләрің үшін яратам. Туғайларым, сәйдәшілерің үшін, жәлилләрің үшін яратам. Туғайларым, сәйдәшілерің үшін, жәлилләрің үшін яратам. Tatarstan seni yaradan, Tatarstan seni yaradan. Хәрин Роберт абый, сәлмәсез. Сәлам, Наил, сәлам. Ничек хәлләрегез? Аллаға шүкір, рәхмәт. Без бит синең белән нише 24 ел таныш бит инде. Уже дуслар дип түгел, туганнар дип әйтеп бар. Әлмәт музык күлиятыннан алып әйбет. Башлап, шунда бергә Сургутларга, бергә әле кая гына йөрмәдек. Мәскәүләргә. Мин яратам синең Татарстанның җырының тарихын сөйләп алыгыз әле. Менә кайчан туды бу, ничек туган бу җыр? 1990 елны 30 августта безнең бит Югары Совет, Татарстанның Югары Советы мөстәкыйльлек турында декларация кабул итте әйбет. Менә шул вакытта без инде теге шундай патриотик күтәренке рух белән йөрдек. Мин шунда уйлыйм, безнең Татарстан 16-нчы союздаш республика булыр дип, ул вакытта Советлар Союзы дип әйтәләр. Менә шул көнне мин Роберт Ракиповның шигырьләр җыентыгын алып, мин яратам син Татарстан шигырен алдым, ул менә шундай тәэсир ясады, иштәлеге шундай, теге тирән шундай безнең халкыбыз турында. Менә шул шигырьне алып мин көйгә салдым да, шуннан ул кирип китте. Аны башта үзем җырладым. Беренче мәртәбә халыкка алып чыгырчы мин аны Ригада, Балтик буенда, Латвияда, Догово елгасы буенда, шул асфальт уртасына чыгып басып, мин баян белән җырладым аны. Аннан соң аны Шаллы үз эшчәннәре алып, анда Габидулла Хөрмәтуллин, аннан соң шуны эләккән, ул Салаватка барып эләккән. Китте, Салават аны теге дөньяга таратты. Менә былтыр 30 август көнне мин бу җыр бөтен менә дөньяда кайда татарлар яши, анда Америка, Канада, Вьетнам, Кытай, Франция, гарәп илләрендә, бөтен җирдә шушы минем җырны Җир шарында. Җир шары буенча җыр әйләнеп чыкты. Менә шундый яң тарихы, бүгенгә кадәр үзенең әһәмиятен югалтмый. Чөнки менә Тимер Шарипович әйткәндәй, ул әйтте, безнең официаль гимн безнең теге Рөстәм Яхин музыкасына әйбет. Бу синең җырды булды тарих, ниди, халык гимны булды, белеп торды. Казанга барган теге хоккей карарга. Татнефть аренасында уен биткәч, теге җиңү җыры дип мин яратам син Татарстанны Салават җырын җырлаталар, теге бөтен клубта күрсәтеп аны. Рәхмәт, горурланам, чөнки мактанып әйтмим, минем җыр шулай таралган икән. Бу минем өчен бары тик шундый теге моральный шундый рәхәтлек кенә бирә. Роберт абый, менә карагыз әле, без бит сезне менә шул автор буларак беләбез бит, но менә сез баянда да уйныйсыз. Менә бу баянга, гармунга, менә мәхәббәт каян килде ул сезгә? Кайчан өйрәндегез сез гармунгамы, баянгамы? Минем иң беренче әти алып биргән, миңа беренче классны бетергәч Талиан гармун, 12 генә планкалай бит. Менә шуның белән бу 7 яшьтә инде где-то. Беренче классны бетергәч, 7 яшь, 8 яшь иде миңа вакытта. Әти алып биргән шул гармун минем дигел шатлыктан башым күккә диде. Инде үзебезнең авылда, менә Сарман район Ботка авылында башлангыч классны бетергәндә мин инде хорумкада уйныйдым, двухрядка инде.
күрше Салкын мәктәбенә укырга йөргәчендә анда баян бар иде, мен шунда баянга әзрәк тартыла башладым. Күрше классташымның әтисенең баяны бар иде. Мен анда кирип теге шундый кызыгып, сукланып карый идем, ул сукыр булса да баянда уйный торган иде. Самоучка инде. Мен шуңа күрә аларда әзрәк баян шыңгыртатып, үземнең баян булмаса да шулай итеп, мәктәптә укыганда мен баянга уйный башладым. Теге грамотный булмаса да инде бит. Чөнки безнең ул вакытта мәктәптә музыка белгечләре юк иде, укытучылар юк иде. Аннан соң инде мен менә армиянан кайткач, шул үзешчән сәнгатьләрдә катнашып йөрим инде. Аннары мен Рәис абый Нагимов белән танышып, Рәис абый беләсез бит инде. Конечно, Рәис абый. Ул миңа инде ул мине күрсәтте менә раскладканы теге гамманы баянда инде. Аннары аккомпанемент ягында минор мажор бөтенсен өйрәтте инде. Ике куллап мине музыка училищесына укырга алдылар. Мин Сахибуллина Татьяна Анатольевна классында 2 ел мен шул композиция буенча, нотный грамота буенча, полифония, сольфеджи, бөтенсен гармония мен шунда 2 ел йөреп укыдым. Инде хәзер менә бик үк теге атаклы композиторлар кебек булмаса да, үземнең җырларымны нотага сала беләм. Роберт абый, мин сезгә чынлап та менә бөтен татар халык исеменнән бик зур рәхмәтне әйтәсем килә. Чынлап та, менә чөнки сезнең бу мин яратам сине Татарстан, бу действительно безнең халык гимны булды ул. Без сезне чын яратабыз, сез чын шәхес, сез чын кеше. Шуңа бәхетле булыгыз. Сезгә сәламәтлек һәм менә бу баян гел кулда булсын. Рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Сарманияға еткенімше енді элегеліктен жырлап иген еткен, жырлап жауға кеткен. Біздің Сарман турында сондай жырлар да бар. Біздің үзешчен композиторлар да бар. Енді біздің Рафис Оразаевтың жырынан айттым бұл сөздерін сізге. Шол һәм енді айтып кеткенше ең зор байлығы біздің іш істеуші халқы Сарман бай. Якынрак килик әле алар белән таныштырып. Районыбызның төп байлығы хезмәт сөюче халкы. Менә без бүген сезнең белән үзебезнең комбайнчылар, механизаторлар янында комбайнерларыбызга төшке аш вакытларында агит бригадалар белән чыгып, аларны әзрәк кайфларын күтәрәбез. Гармон астында мотор җырлар белән ял иттереп алабыз кыска гына вакыт эчендә булса да. Шәп. Бик яхшы күрсәтеш. Гармонлар уйнап торсын, мотор җырларны җырлап торсыннар, һәм инде уңышлар да булсын, һәм аны җыеп, аның куанычын күрергә язсын. Амин, амин. Бик матур теләкләр, шулай булсын. Менә алар арасында ул хуҗалык өлкәсендә эшләүче бүтән кешеләр дә бар. Механизаторлар да, комбайнчылар да, агрономнар да, терлекчеләр дә. Гомумән әйткәндә, бүтән һөнәриясе дә районыбызда гармонга, җырга ашык кешеләр безнең. Искиткеч.
күрсәт качасың, гармуныңның төймәләрен ничек белеп басасың, әллә инде ояласың, кызлар күрсәт качасың. Кызлардан качасызмы, Әнүр абый? Бик зур рәхмәт, безнең белән Әнүр абый иде. Әнүр абый, менә җырының сүзләре дә шундый. Ничек белеп басасыз гармуныңның телләренә, төймәләренә? Гармун телләренә һәр куллар ияләшкән үзе баса инде, аны уйлап тормыйбыз көенә карап. Шулаймы? Димәк инде бармак хәтере белән тик үзеннән үзе йөри. Музыкаль белем белән түгел инде. Үзем өйрәнгән шуңа күрә көйне тыңлап, көй буенча уйный. Кайчан өйрәндегез, Әнүр абый? Минем өйрәнү, минем үзем белгәннән бирле безнең өйдә гармон, тальян. Шул вакытта идәндә утырып тарта башлаган идем, шуңа кернәп өйрәнеп киттем инде. Башта тальян, аннан хрумка, аннан 70-нче елларда микән икеләрдән кайтты баян. Аннан баянга өйрәндем инде кернәп. Шул. Үзегез һөнәрегез буенча гармунчы түгелдерсез? Юк, мин шофер булып эшләдем. 42 ел машинада. Хезмәт кешесе, ләкин шул вакытта гармун. Гармун калмады инде, КамАЗда да йөрде. Мәҗлесләр, бәйрәмнәр, туган көннәр алар бөтенесе шушы гармун белән. Минем бик яратып бирә торган бер соравым бар. Гомумән гармун ул сезнең өчен нәрсә? Гармун моң инде ул, моң. Гармун безгә моңланырга, уйнап, җырларга, кәефне күтәрергә. Онытылып киткәндә кирип уйнап җибәрәсең инде шулай. Рәхәт булып китә, онытыла бөтен мәшәкатьләр. Көй моңландыра, шул моң гармун. Иң яратып башкара торган инде көйегез бар сезнең. Бармы менә? Монысын инде ярар, минем өчен дип җырладыгыз инде, уйнадыгыз. Үзегез теләп менә яратып уйный торган бер көйегез. Яратып, гел менә бу җырны, бу көйне яратам дигән көй юк, бөтенесен дә яратам мин. Шулай да менә бар бит инде ул ассоциатив рәвештә, менә мин бу көйне ничектер менә нидер сагыну биләп ала, мин менә бу көйне тыңласам дип. Әйсә менә бу көйне уйнаганда мин, мәсәлән, бер матур кызны күргән идем. Минем җиләкле җәй бар инде, ул җырны уйныйм. Ул күңел күтәреп җибәрә торган. Җиләкле җәйләр авышты инде, ләкин шулай да менә хәзер бер теге ничек булсын инде. Җәйгә хатирә булып, шул җырны әйдәгез, уйнап алыйк әле. Хәзер уйнап карыйбыз алайса. Akbayınlar arasına dilgen idin jilekte, Işıradın da başı gittin, yolkını soldun yürekte. Jilekli jeylerinin unutalmamın yemin, Duyamın irinlerinde koyun jille gitkemin. Jilekli jeylerinin unutalmamın yemin, Duyamın irinlerinde koyun jille gitkemin. Duyamın irinlerinde koyun jille gitkemin. Ay, rəhmət, bik zor, rəhmət, bik zor. Şul qədər көңелләрне күтәрдегез, Әнүр абый. Менә мондый күтәренке ноктада без сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.